Бүген 15 март. Шамил Закиров туган көн. Шамил Закиров исеме Казанда гына түгел, бөтен татар дөньясында, милләт тормышы белән кызыксынып яшәгән һәркемгә яхшы мәгълүм, таныш, якын. Бүген аңа арабыздан китмәгән булса, өч ел элек исән булса, без бергәләп аның 70 яшьлек юбилеен уздырган булыр идек. Чыннан да аның изге эшләрне хәзер сөйләп бетерерлек түгел. Ул үзен жәлләмичә, бөтен җанын, тәнен театрга, артистларга, милләткә тапшырды. Милләтебезнең рухын баетты, саклап калды. Ул искиткеч кешелекле кеше иде. Мин андый кешелекле кешеләрне бик-бик сирәк очраттым үз гомеремдә. Ул һәрвакыт ярдәмгә атлыгып тора иде. Кемнең генә булса бер кайгысы булса, хәсрәте булса, чакырганны көтми, шунда ук Шамил йөгереп бара. Әгәр дә театрдамы, язучылар арасындамы кемдер авырып китсә яисә бер хафага калса, ул шунда ук Шамил йөгереп бара. Андый кеше, әйткәнемчә, ул изге заттандыр. Шамил дигәч, миңа Шамаил дигән сүз колагымда чыңлый башлый. Һәрбер мөселман йортында ишек өстендә гадәттә Шамаил була. Ә Шамил ул татар дөньясының, татар дөньясына керә торган ишекнең өстендә тора торган Шамаил шикелле. Мин аның үлемен искиткеч авыр кичердем һәм ул вафат булган төнне мин утырып шушы шигырьне язган идем һәм аны аның җәсәде янында укыган идем. Хәзер сезгә шуны тагын кабатлап укымакчы булам. Тукай затыннан. Син иясе идең театрның, дусты идең безнең ишенең. Язмыш атлы спектакль тәмам, бүлмәң ятим, ачык ишегең. Ишегең күк ачык иде һәрчак, Өрфиядәй җаның, күңелең, Шатлык җыеп җирдә яшәдең дә, Кайгы булып ташып түгелдең. Син абый да, син сабый да идең, Яшәмәдең, яндың, дөрләдең. Милләт дип чыктың мәйданнарга, Учларыңа кысып йөрәгең. Бәхетең дә, ләхетең дә монда. Монда синең соңгы ятагың, соңгы кирмәнеңдәй сакладың син театрны, татар атавын. Урын эзләп шәһит киткәннәргә урап йөрдең татар зиратын. Анда безне Тукай көтә, дидең, минем дә бер җитәр чиратым. Яши Тукай татар йөрәгендә. Күршедәге йорты сатылган, сатылмаган, ләкин җаны, рухы. Син дә шундый Тукай затыннан. Бүлмәң тып-тын, ачык ишекләре. Түргә дәшкән аваз ишетәм. Мәңгелеккә, җәннәт түренә дә ачык булсын сиңа ишекләр, ачык булсын, Раббым, ишекләр. Шамилнең аның менә бу өе театр иде, ә гаиләсе артистлар иде. Ул шушы ук вакытта аларны яратудан тыш, бервакытта да ярдәм кулын күрсәтте һәрвакыт, ярдәм итәргә тырышты. Менә әйтеп киттеләр, Шамилнең чыннан да җаны мондадыр дип. Ул безнең арадан киткәненә өч ел, ләкин ул безне ишетеп торадыр, бәлки минем сүзне ошатып та бетермәс, ләкин Шамил бу дөньядан иң кадерле вакытында, иң гөрләп эшләп вакытында китеп барды арабыздан. Безнең өчен бик кызганыч булды. Без аны, әлбәттә, сагынабыз. Без хәзер Шамилгә бер нәрсә эшләй алмыйбыз. Безнең хәзер аңа карата матур сөйләгән сүзләребез, шул ук вакытларыбыз, догаларыбыз дога булып ирешсен иде. Рәхмәт сезгә.